Ялан аяк зэнгэр кузле сабый, бу тормышта бик күпне анламый. Ул доньяда барысын белуче, энисеннэн кабат-кабат сорый. Нигэни бу куклэр гел зэнгэр, нигэ сары икэн бу бэбкэлэр. Ник кайнар кояш, нигэ салкын ай, ник кычыткан авырттыра шулай. Әйтәләни коя китэлэр, бик картайгач бабайлар-эбилэр. Әйтәләни коя китэлэр, бик картайгач бабайлар-эбилэр. Нигәни пешерә ул ялкын, нигә җәйдә җылы, кышын салкын. Ник бабый безнеңчә сөйләми, нигә этләр урманда яшәми. Бу кибеттә нәрсәләр саталар, ник төннәрен йокларга яталар. Каян кайта бу кышлар яз көне, кем зәнгәргә буяган бу күлне. Син кушмасан мин чыкмам уйнарга, тик әнием бер кайчан картайма. Син кушмасан мин чыкмам уйнарга, тик әнием бер кайчан картайма. Кошларга аталар, нигәни бу өйне ваталар. Нигә җирдә йоклаган бу абый, һаман сорый сабый. Нәрсә яхшы була, нәрсә начар, кай тарафка илтә, кайсы юллар. Һәр сорауга җаваплар бирергә, тик әниләр барысын да белә. Әйтәләни нигә кешеләр кай чакларда бер ялгыз яшиләр. Әйтәләни нигә кешеләр кай чакларда бер ялгыз яшиләр. Ялан аяк зэнгэр күзле бала, әзерләнә тормышка атларга. Дил очына сораулары йөлгән, беренче җаваплар әнидән. Нигә төнләр биклиләр ишекне, нигә ни еладың бер көнне. Кай җирләрдән алдыгыз сез мине, безнең әти яратамыз сине. Кай чакта мин караңгыдан куркам, мин әнием сине бик яратам. Кай чакта мин караңгыдан куркам,